Гадәттә журналистлар кең җәмәгатьчелекне бик күп кызыклы, бик тә гыйбрәтле язмышлар белән таныштыралар. Минем үземә дә еш кына үзегезнең язмышыгыз турында кем сөйләр икән дип сорау бирәләр. Ансы турында әйтә алмыйм, әлбәттә. Ләкин бүгенге тапшыруыбызда әнә шундый халкыбызның, татарларыбызның бик күп язмышларын инде бик күп еллар, бихисап еллар тамашачыларга бәян итүче журналистның язмышы турында сөйләшергә дип без бүген бу студиягә җыелдык. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, инде аңлап алгансыздыр, бүген безнең кунагыбыз танылган журналист, инде 20 елга якын Яңа гасыр телерадио компаниясының алыштыргысыз редакторы да, алып баручысы да, дөресрәк әйткәндә, халкы минем тапшыруының авторы алып баручысы һәм татарлар тапшыруының баш мөхәррире Ләйсәнә Сәдретдинова. Исәнмесез. Сәлам, Ләйсәнә. Бик шатмын сине күрүемә. Ничектер бер якын кешене очраткан кебек итеп хис итәм үземне. Чөнки әле менә уйлап торам, син 2002 елда килдең телевидениегә дисең, бит. Мин 2001дә килдем, димәк без синең белән инде бергә башлаганбыз телевидениедә иҗат юлын. Менә шушы 20 ел дәварында без килдек студент әйтегендә партасыннан килдек. Син бит инде шәхес булып формалашкан, инде тормышта үз юлын тапкан, һәм син бит яңадан тормышны башлап килгән кеше, шулаймы? Нәкъ дөрес әйтәсез, Әмирә, чынлап та мин инде ул вакытта Азнакай телевидениесында 6 ел эшләгән идем. Ул вакытта бар иде шундый Татарстан дулкынында дигән фестиваль. Менә шунда карап алдылар да инде татарча әйбәт алып барасыз, килегез безгә дип. Һәм шул елны менә Яңа гасыр ТНВ каналы барлыкка килде. Оешты һәм шунда килдем мин, чынлап та татар тапшыруларының алып баручысы итеп. Шуннан бирле, Аллага шөкер, чынлап та яңа тормыш башланды. Син ничә яшь идең менә Казанга килгән? 36 яшь иде. 36 яшьтә. Һәм мине алып баручы итеп куйдылар менә иртәнге тапшыруларга. Әле мин куркып та калдым. Миңа калса, иртәнге тапшыруларда яшьләр генә алып барадыр. Мин үземне битеге зур сыман тыйлайм. Миңа бит инде әйтәм 36, ничек инде мин алып барам дип аптырап та калган идем әле. Әмма Худайның рәхмәте шулай алып биреп киттем инде үземчә. Аннан соң табылды инде минем үз юлым. Ул вакытта инде Әйдем, бу Казанга хәтлек язмышың турында сөйләшергә лә тияниең, балачагың. Казанга хәтле язмыш шундый матур, балачак, чынлап Мин туып үстем Баланны Бүләк авылында, Азнакай районы, Баланны Бүләк авылы. Бирәк матур исеме. Шундый матур урман ичендә урнашкан авыл, 2 генә урамны. Менә шул авылда туып үстем. Шалпы дигән авылга күчендек инде, аннан соң әниләр белән без 3 бала үстек. Шуннан соң Шалпы авылы мәктәбендә укып бетердем. 8нче сыйныфтан чыгып киттем инде авылдан. 13 ярым яшь миңа, 14 яшь. Шул 14 яшьтә чыгып киттем. Лениногорск педучилищесына кердем. Анда рәсем черчение буенча инде. Һөнәр сайлау бик кызыклы булды. Шуннан соң менә нәрсәдән нишләп менә рәссам? Чөнки игътибар иткәннәрдер. Менә булар бу рәсемнәр барысы да Ләйсәнәнең үз кулы белән ясаган рәсемнәр. Ул кызыксыну, ул бәлкидән рәсем ясаумы, яисә нәселдән килгән бер нимә ул? Бөтенләй менә алай түгел. Беләсезме, менә кызык булды ул. 8нче сыйныфны мин бетергәндә, мин һөнәрем минем врач буласы килә иде. Табиб менә бүтән нинди булдырылган китаплар, белгән әйберләр бөтенесен укып үземне әзерләдем. Һәм инде Бөгелмәдәге медучилищега барырга тиеш идем. Шуннан соң 8-не бетердем, документларны алдым. Әниләр инде мине Бөгелмәгә чыгып китә дип уйлыйлар. Шул мизгелдә безнең күрше бар иде, Тимкин Рафиг абый, ул безнең рәсем черчение укытучысы иде. Менә ул укый иде Чабаксарда. Ул вакытта теге билимен күтәрә торган камилләштерүдә. Һәм ул теге булай инде күрсәтү вакыты шундый экзамен алдыннан рәсемнәр ясый иде инде ул. Шуларны җәеп салган. Ихатасына һәм инде шуларны карый. Мин шул вакытта килеп кирдем аларга. Күрдем дә инде шуны, күршеләр генә бит инде шаккаттым. Анда шундый матур табигать рәсемнәре. Мин инде бөтенләй менә шул мизгелдә мин бөтенләй үзгәрдем. Кайда укыдыгыз дип сорадым, Лениногорскида диде.
Мен шығып кеттім Лениногорскіға. Рәсім ясамадым, оқығанда да ул хәтле теге ясадым дип әйтә алмыйм. Но инде газеталар шығара идек инде. Былай бит шундый элек ясыйлар ия теге яңа ел алдыннан газеталар, стен газеталар. Анда катнаша идем. Әмма рәссам булам дип башыма да китермәдем. Билгеле мин рәссам дип әйтә алмыйм инде үземне, чөнки Лениногорскида ул педучилище рәсем чечение укытучысы булып чыктым мин аннан. Рәсем чечение укытучысы һәм инде үземнең белемемне арттырасым килеп, чынлап та шул Чыбаксарга керәсем килде. Әмма өлгермәдем. Анда бит ул вакытта без укып бетергәчтен 3 ел эшләргә тиеш идек без. Теге җибәрәләр кая эшләргә. Мине җибәрделәр Аксубайга. Мин Аксубайга барып төштем. Анда эшли башладым, 1 ел эшләдем дә. Бик рәхәт итеп эшләдем, нык яратып эшләдем. Мин дөрес сайлаганмын икән дидем, чөнки рәсем ясарга да ярата идем, укытырга, балаларны укытырга бик рәхәт булды. Менә бүгенгедәй хәтеремдә 1нче дәресемдә бик рәхәт иде. Шуннан соң 1 ел укыттым да, кияүгә чыктым, Азнакайда. Кинәт кенә ансы да, мин бүтән әйбер шулай кинәт булды. Нигә кинәт? Чөнки менә һөнәр сайлауда кинәт булды бит инде, кияүгә чыгуда шулай булды. Очрашып йөргән, озак очрашып йөргән кеше түгел. Мин бер кашан да озак очрашмадым. Мин йолдызнама буенча кызлар, алар бик күп кызлар кияүгә дә чыкмыйча калалар. Миңа баштык шулай диләр. Минем теге ничек дип әйтим, планымда кияүгә чыгу түгел иде, әле машина алу иде ул вакытта. 1 ел эшләдем дә, мин ул вакытта бит инде теге училищены бетереп чыккан, әйбәт ясый идем инде ул вакытта. Ну, теге чагыштырмаша инде. Мин анда Аксубайның урта мәктәбен бизәдем. Оформление мәктәпне. Һәм әйбәт кенә акча алдым. Ул вакыт өчен 1000 акча ул шундый күп иде. Запорожецлар инде тора иде 4500. Мин инде әйтәм, әгәр дә мин бер җәйдә 1000 эшләдем, димәк мин тагын әзрәк эшлим икән, мин Запорожец алалам. И кызыл Запорожец алырга хыялландым инде мин. Минем хыял шулай. Ничек булып чыкты каникулга? Теге балалар ял иткәндә бит инде без дә ял итәбез. Мин кайттым Азнакайга. Минем бер дус кызым, менә шул училищеда укыган дус кызым Гүзәл кияүгә чыгам, туйга чакырды. Менә туйга чакырды, шул туйда мин таныштым. Ирем белән, Илдар белән, һәм без 10 көн дигәндә өйләнештек. Аба. Белмим ничек, менә мин аны әйтәм, мин кызык итеп йөртәләр аны хәзер теге биергә чыктың. Мин бик нык биергә яратам. Теге шуңа туйганчы биергә урын, менә элек бит инде дискотекалар булай иде клубларда. Анда инде сәгать 11дә, 12дә бетә иде инде авылда. Мин туймый идем. Менә мин әйтәм, әгәр дә минем туйым булса, мәсәлән, мин төне буе биерим дип әйтә идем. Миңа шуңа күлеп әйтәләр хәзер, биергә чыктың бит инде син дип. Чынлап менә шулай кинәт кенә Илдарга 26 яшь, миңа 19 яшь, 20 тулмаган әле. Ул миңа тәкъдим итте дә, мин аны тәкъдим дип уйламадым да инде дөресрәге. Ул ничек уйлыйсың, бергә яшәй алырбыз микән диде. Мен әйтәм, әлбәттә. И шуның белән иртәгә паспортың белән килә әле ди. Паспорт белән килдем дә ЗАГСка кирдек тә чыктык. Битте менә шулай. Мин кайтып әйттем, әнигә инде бит инде танышкан идек бер атна. Үтте бит инде безнең танышканга. 10нчы көндә. Ней кайттым мин әнигә, абыйда шунда иде. Килеп кирдем дә алар ашап утыра инде. Мен әйтәм, әни, мин кияүгә чыгам. Абый ничек теге каба башлаган иде. Калагы төшеп китте гел теге шаккатып инде. Ничек инде синең егетең бармы диде абый әйтә. Мен әйтәм, бар, таныштым. Менә шулай әле ул вакытта чынлап та бәлки ни дә булмагандыр, минем апада кияүдә түгел әле. Абый өйләнгән иде инде. Менә шулай итеп кинәт мин ширатсыз кирип кияүгә чыктым. Үкенмим. Бик яхшы без туры килдек. Билгеле инде башта бүтән гаиләдәге сыман дөрес ниләр булды инде теге ияләшү. Анан балабыз туды, иң бәхетле көннәрнең берсе. Хәзер инде Искәндәрем, мә инде быел 32 тула, Аллаһы бирсә, инде шундый Ул да әйбәт кенә яшиләр, татар кызы Регина исемле, менә бик матур гына гаилә. Әлегә оныкларым юк.
Сен қарап Булар, Алла берсе, Булар. Менә кияүгә чыктың. Ничә ел яшәдегез сез бергә? Сез белмәмчә, сез бит юлларыгыз аерылган хәзер. Без 23 ел бергә яшәдек. 23 ел күп бит инде. Күп. Без хәзердә бик дус тату. Хәзердә безнең ничек дип әйтим, юллар аерылмады, бәлки аерылмагандыр. Чөнки без һаман да тату. Дус, ул Азнакайда яши, мин Казанда. Аның гаиләсе бармы? Юк. Син дә гаиләң юк. Юк. Менә бит. Без менә шундый дус, бер-беребездән аерым, әмма дус. Ничек дип әйтим инде, Илдар Казанны кабул итә алмады. Зур каланы. Без Искәндәр белән ничектер кабул иттек. Ул гади генә, аның бер нәрсәсе дә юк. Миңа калса, бу түгел ниндидер фаҗига түгел. Кабул итмәде кеше. Сәбәбе ул шул Казанга китү. Без Казанга килдек. Без Казанда яшәдек, күп кенә вакыт яшәдек әле бергә, әмма ул кабул итә алмады. Казан аны кабул итмәдеме, ул Казанны кабул итмәдеме? Без кире төшмәдек. Аның кайтасы килде кире Азнакайга. Без ияләшергә өлгердек, Искәндәр дә, мин дә. Ничектер без утырып сөйләштек, матур иттереп. Нишәп булмаска тиеш булсын. Димәк, сез Казанда, мин Азнакайда. Бер нәрсәсе дә юк. Ул үзенчә яши. Миңа калса, кешенең бер вакыты җитә ул менә. Чынлап та шулай утырып сөйләшәсең, дус тату булып, матур булып. Бу сезнең аерылышумы, яисә аерылышу түгелме? Сез гаиләме, аерым гына яши торган? Беләсезме, гаилә түгел дип әйтә алмыйм, чөнки Илдарның бездән башка бер кеме дә юк. Әти һәм ир ул бер була инде. Шуның өчен без аерым торабыз, әмма без гаилә. Бәлки дөрес түгелдер, бәлки мине аңламаслар да күп кеше. Аның язылган кануннары юк бит. Һәр кем үзенчә яши. Мин дә шулай дип уйлыйм. Һәр кем үзенчә яши. Менә нәрсә итәрде сине Казанга китәргә? Гаиләң, балаң, эш урының, ул бит инде барыбер да телевидениедә эшләү, ул район җирендә булсынмы, шәһәр җирендә булсынмы, үзенә күрә барыбер дәрәҗә бит инде ул. Исемең булган, яраткан эшең, нәрсә сине итәрде, менә бөтенсен ташлап, җимереп дип әйтсәк тә була, яңадан тормыш юлын башларга. Менә мин Казанда битердем бит, теге читтән торып укыдым. Татар факультетын. Чөнки укытучы булып эшләгәч, кирәк иде югары белем. Шуңа мин инде менә Шабаксарга кадәр китәсем килмичә килдем Казанга. Ул вакытта әле без танышта түгел Илдар белән мәсәлән, әйме? Килдем Казанга и изләдем инде менә кайда теге рәсем буенча бар микән? Менә хәзер бар ул вакытта юк иде. Шуның өчен мин нәрсә мин әйбәт беләм? Мин безнең тел әйбәт, мәсәлән, Азнакай ягы бит инде. Димәк, татар телен мин яхшы беләм. Шуның өчен университетка барып кирдем дә документларны бирдем. Минем һәр вакыт менә тиз эшләнде. Әгәр дә мин шул минутта, шул мизгелдә эшләмим микән, менә теге калган эшкә кар ява ди торган яби. Менә калган эшкә кар ява. Миңа менә шушы минутта кирәк. Шушы минутта булса була, булмаса юк. Шул минутта документларны бирдем дә и кирдем. Һәм Казанда укыганда мин бик рухланып укыдым. Миңа шундый рәхәт булды. Мин менә уйлыйдым, әйме шул теге Казан университетының башкычларына менә монда бит инде менә әйтәм татар халкының бийек шәхесләре менгән. Монда бит инде шулар бийек шәхесләр йөргән. Алар монда укыган. Менә минем өчен шундый теге рухландым мин Казанда. 6 ел укыдым, яратып укыдым һәм Казан калды минем күңелдә. Инде Казанга чакыргач эшкә. Мин кайттым да ирем белән сөйләштем. Әйтәм, менә ничек уйлыйсың? Мине чакыралар, эш була. Сиңа табабыз, мен әйтәм, әйдә табабыз икән, чыгып китәбез. Юк икән, юк. Ул шул минутта китәбез диде. Ул каршы төшмәде бердә. Чыгып киттек менә шулай итеп кинәт. Ул вакытта Азнакайда саткан квартира бәясенә без нәкъ 2 бүлмәле квартира алдык Казанда. Ул вакытта шаккатмалы булды. 2002 ел. Һәм без Казанда төпләндек. Бер мизгел булды. Бик авыр булды бит инде миңа, мәсәлән, телевидение ул бит инде шундый җир, анда ияләшүе авыр, син бик яхшы беләсең аны, Замира. Менә миңа бик авыр булды, хәтта мин килештем ирем белән кайтып китик дип. Шул вакытта Искәндәр улым тыңлап торды да, ул елны 2005 ел иде ул, теге Казанның 1000 еллыгы. Искәндәр килеп басты да, сез нәрсә инде, әни? Без 1000 еллык нинди зур шәһәрдә яшибез.
шундай зур жерлерне күрәбез. Ничегендә шундай зур матур баш каладан кире кайтып китәсез ди. Без шок катып карадык, мен әйтәм, бала бездән акыллырак. Менә шул этәрде миңа калырга, безгә калырга инде ул вакытта. Менә шул этәрде Казанга, гомумән Казанга килү, ул минем эш буенча килеп чыкты. Минем ярату, Казанны ярату. Эфирда язмыш тапшыруы әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта танылган тележурналист Ләйсәнә Сәдретдинова. Ләйсәнәнең бик тә кызыклы язмышы турында сөйләшәбез. Әле уйлап торам, ничә ел без синең белән янәшә эшләп, бер дә уйламаган идем шундый кызыклы сәбәпләре булгандыр дип Казанга килүең турында, гаиләң турында. Гаилә темасын дәвам итеп, әти-әниләрең турында ишетәсе килә. Кемнәр алар? Ләйсәнәне тәрбияләп үстергән әти-әниләр? Син бит әби кызы дисең үзеңне. Әби кызы дим. Чөнки чынлап та мин әби тәрбиясендә булдым. Әнием минем Әлфия, ул Сарман районы, Карамал авылында туып үскән. Баланы бүләккә кияүгә чыккан әтием Илгизгә. Илгиз Сафин. Бик матур кеше иде. Менә 20-нче елны югалттым әтиемне. Әни инде 15 ел элек киткән, бик яшьләй югалттым мин аларны. Әби кызы, чөнки менә шул баланы бүләктә мин 3нче бала булып тудым. Мине бик ярата иде әтиемнең әнисе, Фәягел әби. Менә ул тәрбияли башлады мине. Чөнки әти дә, әни дә эштә. Мәсәлән, безнең әти башта ул колхозда эшләде инде, комбайнда. Әни аның ярдәмчесе булып эшләгән. Менә анда бит инде көне-төне алар эштә. Мине тапканнар да чыгып киткәннәр инде алар. Мин бәләкәй чакта бармак суыра идем. Чөнки имидән кинәт аерганнар. Мине инде баланы бүләк әби дидем мин, баланды әби дип йөри идем аны. Фәягел әби миңа бармак каптырган инде. Бал сылап, шуңа мин менә хәзер ул сырны ачарга буладыр инде. Мин зур кыз бит инде. 2нче класс, 3нче класска кадәр мин бармак имдем, йоклаганда. Чөнки ул ияләшкән нишисен инде. Менә аннан соң инде безнең әни белән әти Чалпага күченделәр, башка чыктылар. Шуннан соң безнең әти бригадир булып эшли башлады. Әни безнең сыер сауды ул вакытта. Шуннан соң без инде мәктәптә Чалпыда башланды инде безнең тормыш. Бик минем бала чагым бик матур рәхәт булды. Теге төпчек булгачтан инде бүтән теге олы эшләрдә миңа калмый иде. Шуннан соң ул вакытта безне карар өчен, үстерер өчен, ярдәм итәр өчен әнинең әнисе килде, Зөләйха әби. Ул Турайда Карамалыда, Сарман районы, ул безгә күченде. Шулай итеп, минем 2нче әбием минем тәрбиягә алынды. Бер әбидән 2нче әби кулына күчтең. Мин бик ярата идем әби белән. Мин әби белән җыклый идем. Әби миңа шундый кызыклы ниләр сөйли иде, тарихлар сөйли иде. Һәр вакыт әйтә, кызым, минем сүзләрем китап уртасында. Менә мин әби сүзе генә һәр вакыт әбинең әйткән бүтән сүзләрен хәзер хәтерлим һәм аны анализлап, менә хәзер миңа алар туры килә. Менә шаккатмалы. Мәсәлән, исеңдә калган бармы шундый мизгелләр? Бар, билгеле. Мәсәлән, без капчыкта ятмый. Мин аңламый идем ул вакытта. Ничек инде без без тишә торган. Капчыкта ятмый. Нигә ул капчыкка салалар микән аны дип уйлый идем. Менә ул әйберне мин аңлап бетерми идем бәләкәй чакта. Аннан соң гына үсә. Мәсәлән, әгәр дә кемдә булса, кемнедер рәнҗеткән, я булмаса урлаган, ул барыбер ачыла икән. Менә шуны аңладым үсә. Әби һәр вакыт әйтә иде, кызым, һәр вакыт син әйт ярар. Ярар бер кашанда тузмый диде. Ничек инде ярар бер кашанда тузмый? Сүз бит инде ул дип уйлый идем инде, әйме? Менә мин аны хәзергәчә аңлыйм. Мәсәлән, түрәләргә дә, әйме, кем беләдер сөйләшкәндә дә, син бит инде аны уйлыйсың, бәлки эшли аласың, бәлки юк, әмма ярар дип әйтсәң, син аны эшли алмасаң да эшлисең. Шулай икән бит ул. Мин менә син әйттең, мин аны үземчә аңлыйм. Менә үземчә аңлыйм. Мәсәлән, еш кына кем беләндер бәхәскә кермәс өчен ризалашып куясың. Ярар. Сүзне зурга җибәрмәскә. Менә бүгенге принцип минем шундай. Ярар дисең. Ул бит шуны да аңлата. Ул дөрес икән бит. Дөрес.
әни әйтәйді, әнинің де сөзлері бар. Әни әйтәйді, қызым, мен теге күзге алдына басам да, әни елден инде мен бүгін, теге шишінгенмі шундай, елден инде матур түгіл деп, қызым елмай дейді. Елмайсаң, хатын қыз, әр вақыт матур, елмай дейді. Шыннап та шулай екен бит. Менә хәзер мен аңлайм, ул бизәнү шул елмаю екен. Шуннан соң инде менә вакыт җитте. Мен бит инде 8-нче сыйныфтан чыгып киттем. Чөнки ул вакытта колхозда калдыру бар иде. 10-нчы классны битергәч, колхозда калдылар. Минем классташларым мәсәлән сыер савырга, колхозда эшләргә егетләр. Шулай итеп, алар менә ул вакытта калганнар, хәзер авылны тоталар. Ул дөрес вакыт булган икән. Мин инде 8-дән чыгып киттем, чөнки әни белән әти минем инде күчтеләр авылдан Азнакайга. Мин 8-нче сыйныфны укып бетердем, әби белән яшәп. Аннан соң әби калды авылда. Мин чыгып киттем инде. Аннан соң инде беләсез кайларга киткәнне. Сөйләдең. Менә сезнең бит менә бер әбиегез хәзер исән-сау. Мин аны син әниең дип йөридем, ул сезнең әниеңнең сеңлесе икән, шулаймы? Ул 100 яшьлек әби бит инде лай бит. Бик шундай от уйната торган әби, мин инде аны социаль челтәрләрдән күреп кенә беләм. Хәдичә апа. Беләсеңме, ул ни иде? Минем әби бит инде, әби белән үстем бит инде. Менә ул 8-нче сыйныфта укыганда әби белән 1 ел икебез генә тордык бит, әйме? Менә ул ел бик бәхетле ел булды. Аңа әбиемә килә иде, мәсәлән, кунакка инеләре, сеңнеләре, сеңнесе Хәдичә апа яши иде Азнакайда. Энесе Габдрахман аби яши иде Карамалыда. Ул от белән от җигеп киләләр иде. Ул шундый матур күренеш белсәгез. Һәм инде менә Хәдичә апа белән алар шундый дус иделәр. Менә 3 бала шундый дус иделәр. Аларның 3 абыйлары сугышта үлгән. Менә 3-се калганнар, алар шулай дус яшәделәр. Менә мәсәлән, туганнар белән дус булу мин әбидән үрнәк алдым. Хәдичә апа килсә инде безнең өчен ул бәхетле көн иде. Чөнки ул шундый Сибирдә яшәп, гомер буе Сибирдә яшәп кайткан, Азнакайга кайтып күченгән. Хәдичә апа 5 балалы, ул кунакка килсә, шундый тәмле әйберләр алып килә. Һәр вакыт ниндидер бер матур әйбер алып килә иде. Хәдичә апаны ярата идем. Бүгенге көндә дә исән-сау Хәдичә апага 101 яшь. Субханалла. Минем әби 88 яшьтә китте инде, ул узаграк яшәгән булар иде. Әни 65 яшьтә киткәч, әни иртәрәк китте. Әби әнидән башка яши алмады инде, ярты елдан әби китте. Хәдичә апа менә бүтән хәер дугаларын җиткереп һаман да яши. Башта әйтә иде ул, кызым, мин менә шул 3 абыем сугышта һәлак булган 3 абыйның гомерен миңа биргәндер инде дип. 101 яшь һәм ул үз аңында, ул үзен йөртә, әле бүтәнебезне бастырып сөйләтә. Мәсәлән, ул миңа шалтыраткан сайын бүтән ниләрен сорауларын бирә. Мәсәлән, ничек анда өең? Менә шулай эшләдеңме? Булай эшләдеңме? Кайларда әле, кайларга бардың? Каян кайттың? Бүтән әйберне хәтерләп. Барлап тора. Менә искиткеч. Ул шундый теге тәмне телле, шундый яхшы киңәшләр бирә торган. Менә бүгенге көндә әнием, әбием урынына калган Хәдичә апам, ул 101 яшьлек, исән-сау гына булсын. Безне күрсә, сәламнәрдә җиткергәнбез аңа. Әлбәттә. Менә әнине югалту дис, әнигез нишләп шулай иртә китте? Нәселегез бит югыйсә озын гомерле нәсел. Менә нишләптер шулай булды. Начар ширдән беркемдә качып кала алмыйдыр инде күрәсең. Начар авыру булды әнидә. Кинәт китте, без аның белмәй калдык ширен. Кинәт ул безгә әйтмәгәнме, үзе дә сизмәгәнме. Бер ай дигәндә әни китте безнең. Сен ничә яшь иде ул вакытта? Миңа 39 яшь иде. Ул елны йөри иде, кызым төпчегемә дә 40 тула дип шаккатып. Миңа 39 яшь иде, минем өчен менә дөнья шелпәрәмә килде. Бөтенләй икенче тормыш башланды. Мин бик авыр кичердем. Чөнки хәтта минем холодильникка кадәр бушады. Суыткыч бушады. Өйдә бушлык булды. Әни безнең белән яшәми иде. Әмма әнинең китүе менә шулай бушап калдым мин. Теге күңел иш бөтен әйбер бушады. Чөнки ачкан бер җирдә әнинең изе, мәсәлән, ул безгә бәйләгән әйберләр җибәреп тора иде. Алар бит инде аны бит булганда сизмисең. Югалгач, нишләп юк микән дип менә сизә башлыйсың. Бер караганда әни безнең тормышны алып барган икән. Бик күп әйбер алып барган икән. Нәкъ менә
Безнең тормышта, безнең яшәештә әнинең роле бик зур булган икән. Искәндәрне әни карады, чөнки мин ул вакытта читтән торып укыдым бит инде. Искәндәр әни әби дә булды инде. Хәйр фатихасын биреп китте миңа, сүздә юк. Менә минем бер-ике үкенечле әйберем калды. Ул вакытта телевидениедә эшли идем бит инде. Телевидениедә эшләгән кешеләр теге юбилейлар алып бару ул бит инде көндәлек. Мин әнинең юбилеен алып бармаганга бүген дә күңелем ярсый. Ни өчен мин ничектер ул эш белән шөгыльләнмәй идем. Әни юбилейга чакырды бит инде. Кызым, син алып барасың инде, кайткач кына әйтте. Ничек инде мен әйтәм, мин алып бара белмим, мин алып барганым юк. Соң бит инде шунда үзем әйтергә тиеш идем. Әни юбилейын үзем алып барам. Артистлар алып кайтырга була иде бит инде. Ялт иттереп узырга була иде. Менә шул һаман да күңелемә тормый. Менә шул кич мине нитә, менә бүген дә хәтеремдә. Мин әнигә биреп бетерә алмадым. Менә 39 яшь зур да бит инде. Инде яшем дә бар югыйса, аңларга да була иде. Теге әнигә күбрәк матур мизгелләр бүләк итәргә дип. Билгеле, бик начар тормышым белән яфаладым димим. Мин әни канәгать булды минем тормыш белән, Аллага шөкер. Тик менә шул матур мизгелләрне бүләк итә алмаганыма бүген дә үкенәм. Гаепле сыман хис итәм. Ул аның белән дә бәйле түгелдер. Ләйсәнә, чөнки кинәт китте дисең. Ул бит әле ярар, яшибез әле, булыр әле. Эшләремен әле дип яшисең бит. Шулай булган инде, шулай булган. Ул бит кешенең зур хатасы ул, киләчәк белән яшәү менә булыр әле. Үлемнең шул хәтлек якын һәм янәшә йөрүен кеше аңламый. Менә шул. Бүген белән яшәргә кирәк икәнен әйтәләр иде. Аңлап бетереп кенә булмый. Менә ул торып кына аңлыйсың. Бүген тормыштан тәмин табырга кирәк дип. Бүген сүздә юк. Әлбәттә, ул әнин киткән ярты елдан инкадәр тамыр кеше әбиең ул зур югалту. Бик зур югалту булды. Ниндидер менә теге ул якка мин җыламыйча кайтмадым инде. Ознакайга кайту, менә зиратка кайту. Мин кайбер көннәрне теге була бит шундый шыдый алмыйсың. Нәрсәдер шулай теге күңелдәй кайтып китә идем, Актүбәгә хәтле кайта идем, зиратка керә идем, утырып туйганчы җылый идем. Әби әни янында кире кайтып китә идем Казанга. Менә шундый вакытларым бик күп булды ул елларны. Аннан соң инде вакыт давалый. Ничектер дусларым, ничектер шул теге туганнар, папа кайтты бу якка, шуннан соң. Һәм тынгысыз эш. Безнең бит инде шулай, күз ачкычыз. Көндә төндә рәхәтләнеп эшлибез. Эшлисең яраткан эшең. Менә бу яраткан эш билгеле бик нык ярдәм итә тормышта. Ул ниндидер теге миссияга әйләнә, шундый рәхәт. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Ләйсәнә Садретдинова белән сөйләшәбез бүген. Ләйсәнә, чыннан да шул хәтлек матур җылы хатирәләр, әбиең турында, әниең турында. Алар һәр кемнең күңелендә уелып кала торган иң рәхәт, бәхетле мизгелләр инде ул. Әни, әти янында узган мизгелләр алар бәхетсез була алмый инде, бер кемнең дә, дип уйлыйм мин. Менә телевидениега килүең турында бит инде. Телевидение тормышы тынгысыз дип әйтик бит инде. Чыннан да тынгысыз хезмәт, анда иртә юк, кич юк, ял юк, анда якшәмбе юк, шимбә юк диясең, бәйрәм юк. Менә бу халкы минем тапшыруына 15 ел булды. Бу идеяны кем тәкъдим иткән? Яисә син үзең шушы идея белән килдеңме телевидениега? Халкым турында, татарлар язмышы турында сөйләү идеясы белән. Аның идеясы татарлар программасыннан башланды. Телевидениеда мин бит инде 2002 елда килгәч, башта эшләдем шул иртәнге эфирда. Аннан соң яшьләр тукталышында әзрәк, аннан соң Флюра Абдуллина мине корреспондент булып чакырды. Менә шуннан китте ул идея. Мин бөтен дөньяда яшәүче татарларның яшәешен чагылдыра торган татарлар тапшыруында эшли башладым корреспондент булып. Ул вакытта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Закиров Ләйсәнә берәр тапшыру башлыйсың килмиме? Кирәк безгә бер тапшыру диде. Менә шул мизгелдән мин уйлана башладым. Аның концепциясын төзедем. Нинди иттереп мин аны күрәм мәсәлән. Билгеле инде Ринат Зинурович та әйтте, мәсәлән шулай булсын иде, булай булсын иде. Аның белән уйлашып бетердек һәм мин инде аңа үземнең идеяларымны әйттем.
ничек нәрсә турында күз алыйм. Аңашады, шулай иттереп, менә 2005 елда беренче тапшыруы чыкты халкым минем тапшыруының. Иң беренче Мәскәүдән башладык билгеле. Һәм ул тапшыру ничектер кеше күңеленә кирип китте, чөнки ул гади халык турында. Гади халык, мәсәлән, алар бер көн менә, мәсәлән, ничек яшиләр, нәрсә ашыйлар, нәрсә пешерәләр, нинди балалар тәрбиялиләр, нинди кул эшләре белән шөгыльләнә. Гади генә бер менә шундый татар гаиләсе, татар тормышы. Шуннан соң бит инде еллар узды, һәм мин халкым минем тапшыруына тулысы буенча күчтем инде шул тапшыруга. Аннан соң татарлар тапшыруы көн сайын чыга башлады. Флора Абдуллина ул китте телевидениедан, һәм ул татарлар тапшыруын башта Раил Митбаев аның мөхәррире булды. Көн сайын чыга башлагач, билгеле анда бик күп материал кирәк иде, бик күп кеше кирәк иде, яңа редакция төзелде. Раил эшләде, 5 ел эшләгәндер әле ул, әз микән күп булса. Һәм Раил киткәннән соң инде ул тапшыруга мине куйдылар. Һәм менә 2 канат булды инде, бер яклап халкым минем, икенче яклап татарлар. Әмма ул 2 тапшыру да нәкъ безнең милләттәшләребезнең тормышын чагылдыра. Татарлар тапшыруында инде анда ниндидер вакыйгалар чагыла. Күбрәк инде халкым минем менә гади бер көн. Менә шулай итеп минем тормышым юлга бәйләнде. Минем гомер буе шул юлда инде генә Соңгы 20 ел гел юлда. Гел юлда. Соңгы 20 ел гел юлда, чөнки безнең мәсәлән максат Татарстанда яшәүче татарларның гына түгел, бөтен дөньяда яшәүче татарларның яшәешен чагылдыру һәм ул халык өчен кызык та булып чыкты. Ничә мең чакрымнар узын дип сорамыйм, ул инде санап бетергесездер. Күп милләрдә булырга санаганың бармы? Санаганым бар, әмма менә бүген шушы мизгелдә генә ничә дип әйтә алмыйм. Миңа калса бөтен Европа илләрендә йөреп чыктык. Мин булмадым Америкада һәм Австралиядә бик озак шул анда кирәк. Шуның өчен бик озак. Менә шунсы гына. Әмма бүген кирәк шунда барырга диләр икән. Чыгып китәм инде, сүз дә юк. Һәм менә безнең татарлар тапшыруында да менә шундый кешеләр тупланды хәзер. Шушы мизгелдә менә шул кирәк, мин булдыра алмыйм, юк дигән сүз юк. Җыенабыз, чыгып китәбез. Шунсыз мөмкин дә түгел. Кая чыгабыз, ничек барып җитәбез, кемнәр белән очрашабыз, билгеле, ансы билгесез бер Ходай белә. Менә бер караганда без уйлап чыгабыз, әмма бөтенләй икенче яктан бик күп әйберне ачып кайтабыз. Шуның өчен мин рәхмәтле бөтен дөнья татарларына, чөнки кая гына барып чыксак та без бер кашанда менә 100 сытканнары юк. Менә шул хәтле күңелле елмаеп каршы алалар, матур иттереп йөртәләр, матур иттереп узатып куялар. Менә кая барсак та мин бер сүз дә әйтә алмыйм, безнең татарлар искиткеч. Шушы 15 ел эчендә нинди дә булса исеңдә калган гаилә булгандыр, нык истә калганнар шундый, нидер үзенчәлеге белән шаккаттырган. Истә калган гаиләләр дә, мизгелләр дә бик күп Зәмирә. Алар билгеле минем тапшыруларда инде чыга һәм алар истә дә кала. Менә минем шундый авыр мизгелләр, кызыклы, хәзер кызык инде ул. Ул вакытта бик авыр мизгелләр калганын сөйлисем килә. Мәсәлән, киттек без Казакъстанга. Семей, хәзер Җидепулат шәһәренә бардык, әйме. Шунда Сабан туй булды. Шундай матур репортаж эшләдек инде, матур тапшыру төшердек. Шуннан соң кайтырга, ул вакытта бит шулай иде. Теге билетны да хәзер ул мәсәлән барырга да, кайтырга да билет алынган, шулай чыгып китәбез. Элек алай түгел ул. Менә ничектер теге каядыр хәтле билет бар иде, ул каядыр хәтле ничектер кайтып җитәргә кирәк. Мәсәлән, безнең поездга бар иде. Кайдан иде микән инде хәзер Екатеринбургтан каяндыр кайтырга билет бар иде, әмма кая кадәр или Омск. Омскига кадәр, Омскидан Казанга безнең билет бар. Омскига кадәр Семипалаттан, Җидепулаттан ничек кайтып җитәргә ул вакытта әле белмидек. Теге
әйберләр бит инде камералар белән авыр. Сабантуйда әле безгә гомер булмаган шундый зур бүләкләр бирделәр, юрган бүләк иттеләр Казакъстанда, кызык шундый. Һәм бер сарык баласы, мәсәлән, миндә юрган кыстырган инде без, аппаратура инде шулай итеп, бәрән, шулай итеп хәзер чыктык без юлга, белмибез ничек кайтырга. Омскидан килгән иде ансамбль Умырзая. Шундый матур ишеткәнегез бар. Бик матур Умырзая ансамбле. Булар әйтәләр, безнең автобуста урын бар, әйдәгез безнең белән. Без инде шундый сөендек, утырдык. Хәзер киттек, кайтып киттек. Казакъстанның юлын кичә, теге шик чыгабыз. Хәзер без шик чыкканда, теге шиктән теге вакытта чыккан кагаз оператор Рамилнең югалган. Менә юк. Безне алып калдылар. Автобусны төяп, анда шундый нык тикшерү бара, шундый нык тикшерәләр иде. Бөтен әйберне бушатып автобустан менә шулай иттереп. Автобус Сарык бәрәндә сезнең беләнме? Теге ул уенчык инде. Уенчык. Мине теге сарык бәрәндә уенчык. Бушылып торам. Шуннан соң хәзер автобусны җибәрделәр ансамбль белән. Без калдык Рамил. Минеке бар, теге кагаз. Рамилнеке юк. Рамил әйтә, бар китсим, кайта тор. Ничек инде әйтәм, мин кайта торыйм. Юк, калабыз. Шуннан мин дә калдым. 2 сәгать тоттылар безне шунда. 2 сәгать яфаланып биттем. Кая шалтыратырга да белмим. Җибәрмиләр менә шундый сораулар белән, бик авыр булды инде. Үзебезчә җылап та биттем инде шунда. Аңлатып та карыйм инде. Югалган нишлисең инде. Шуннан соң безнең теге тикшерүләр булды инде, кем икәнебезне тикшереп бетергәннән соң 2 сәгатьтән соң чыгардылар. Автобус бит инде китте дип уйлыйбыз бит инде без. Хәзер чыгабыз, яңгыр ява башлады бер заманда. Без төянгән теге шиктән, анда 500 метр барасы бар. Лыш булдык без. Теге әйберләрне күтәреп, җылый бара. Мин җылыйм инде теге. Рамил инде үзе гафу ит инде. Ярармы әйтәм, миңа чыгарып бетергә кирәк бит теге. Шуннан соң җылый барам, бер заманны шикне чыгып бетсәк, автобусыбыз тора. Кайтып китмәгәннәр бездән башка. Миңа шундый ни булды менә йөрәккә. Менә безнең татарлар. Ничек инде без сезне калдырып китик? Безне күрүгә җигереп чыкты бөтен автобусның ансамбльне. Безне кочаклабылар. Сез исән саулар, Аллага шөкер. Утырыгыз дип. Менә шундый рәхәт мизгел булды. Менә шундый әйберләр минем күбрәк истә кала. Бәлки теге шәхси түгел, менә шул вакытта, аннан соң беләсезме, шул кайтып киттек бит инде, Омскига кайтабыз. Анда басу, шундый матур инде, яңгыр ява. Шуннан туктады, Салават күпере чыкты. Кызлар әйтәм, бер матур җырыгызны әйдәгез басуда төшерәбез. Менә ничектер күңелгә шулай килде. Умырзая ансамбле, без бер мизгел без камераны алып чыгып бастыруга бөтенесе ялт иттереп күлмәкләрен алыштырып чыгып басканнар. Шундый матур җырладылар алар анда. Шундый матур ни булды ул? Менә шундый матур итеп кирип китте тапшыруга. Менә ул минем өчен ул бик кадерле тапшыру. Бик рәхәт ни булды. Менә шундый мизгелләр ничектер тагын бер көч бирәме шунда. Тагын чыгып китәсең инде канатланып. Бер караганда безнең халык әйтә бит теге юл газабы, гүр газабы ул хак, дөрес, авыр. Мәсәлән, кай вакыт менә хәзер була 3 тапкыр менеп төшәбез. Күккә, самолет белән теге бер сәяхәттә, ул бит инде бер караганда ничектер организмда түзәргә тиеш. Авыр инде, авырлыгы күп. Әмма рәхәт, чөнки яратам мин ул эшне. Үлеп яратам. Уңышлар булсын инде алдагы хезмәтеңдә, шушы эшеңдә. Менә тапшыру башында әйтеп үттек, менә бу рәсемнәр турында да әйтеп үттек. Бу синең күңел тынычлыгыңдыр, күңел халәтеңдер, шулаймы? Дөрес. Менә мин училищены бетергәннән бирле пумаламы ташламадым. Мин инде мастихим белән эшлим күбрәк. Чөнки миңа менә шул укытучы, рәсем черчение укытучысы әйтте, әгәр дә син бу училищены бетерсәң, пумалаңы ташлама. Чөнки ул сиңа һәр вакыт ярдәм итәчәк. Ул сиңа һәр вакыт кирәк булачак дип. Мин балаларны укыттым, 13 ел мәктәптә эшләдем. Бит инде 13 ел балаларны укытканда да, мәсәлән, алар дәрес биргән, мин алар ясаганда мин аларны ясап, менә бер кашан да каләмемне ташламадым. Һәм бүгенгәчә ясыйм ничек чыгадыр, мин инде теге үземне рәссам дип әйтәлмим, әмма беренче һөнәрем бүген дә мине озатып килә. Рәхәт вакытта да ясыйм, кай вакыт авыр вакытта да ясыйм. Менә мәсәлән, улым кемдә булса миңа чәчәкләр бүләк итә икән, ул әлбәттә нигә картинага әйләнә. Бер кашанда булай гына
ташлана алмый шешекләр, алар Сен тасвирлана. қоя қоясың картиналарыңны. Шешек берген сайын картина ясаган. Беләсеңме, Замира, мин бер кашанда бүләк сатып алмыйм. Минем бүләкләр һәрвакыт бар. Ул минем рәсемнәрем. Мәсәлән, юбилейлар, Әлбәттә, туган бик көннәр, затлы бүләк. бөтен дусларыма таратылган, бөтенесендә менә үз өемдә бар шундый рәсемнәр, картиналар, алар бирелми һәм сатылмый торган. Булды шундый вакытлар саттым да, чөнки юк булай гына алмыйбыз, сатып бир диючеләр булды, шуның өчен саттым да, андый вакытта Хезмәт булды. бит ул, әйе. Әмма менә теге сатылмый торган, бирелми торганнар өйдә. Менә алар шуларның берничәсе бу инде Үзбәкстанга барып кайткач шундый илһамланып, хисләнеп ясаган эш. Булар инде шәшәкләр яз бит. Яз умырзая, яз. аннан соң ромашкалар чыга башлый. Мин бик яратам басу шәшәкләрен ясарга шулай. Хәзер инде бигрәк тә табигать кушагында яшыйм. Сен бит хәзер әйе, сен бит һәр күченеп киттең. Менә сен үй салып чыктың, ялгыз хатын дип әйтсәң, мин аны кимсетеп әйтмим бит. Ләкин бүгенге көндә йорт салу бит ул бик зур көч таләп итә торган эш. Нәрсә сине шул хатлык илһамландырып көч биреп тора сиңа менә бер үзеңә шундый иттереп өйләр салып чыгарлык? Беләсеңме, Замира, мин гомер буе үз йортым турында хыялландым. Гомер буе. Минем ирем шәһәр малай иде ул. Аңа үз йорты кирәк булмады. Мин гомер буе салыйк инде. Аның теләге булмады. Аңа квартира ошый. Минем ул хыял булды. Һәм менә шундый бер вакыт килеп җитте. Мин бик каты авырып алдым. Һәм минем менә җиргә басасым килде. Гел җирдә басасым килде. Мен әйтәм, без бит җир халкы. Без җир кешеләре. Шуның өчен мин үземнең хыялымны тормышка ашырга тиеш идем. Чөнки мин шундый максат белән яшим. Хыял тормышка ашырга тиеш. Һәрвакыт бүтән кешегә дә шулай дип әйтәм. Менә шул хыялым билгеле инде минем дустым Гөлназ Шәйхидә этәргеч булды, чөнки ул салып чыкты башта йорт. Аның янына кунакка бара-бара, йөри, аның инде теге ие күз алдында үсте, ул да ялгыз, үзе йорт салып чыкты. Аның билгеле туганнары да ярдәмгә килде. Без дә ничектер шунда кысылгалап йөрдек инде. Һәм менә ул вакытта минем бигрәк танык нитә башлады. Аннан соң әйтәм, Гөлназ, күршеләр булып яшәсәк иде. Мин бөтенләй шундый иттереп ныклап хыяллана башладым. Бүген Худайның рәхмәте, без күршеләр. Шул бер мезгилдә аларның янындагы йорт бер төзелә башлаган йорт сатылды җире белән. Мин 2 бүлмәле квартираны рөхсәт алдым да иремнән, улымнан сатырга ярыймы? Саттым да, менә шул йортны салдым да. Миңа әйтүчеләр булды. Ләйсәнә, курыкма, башларга кирәк. Башласаң, Ходай ярдәмен бирә. Дөрес икән ул. Менә минем бүген бүтән кешегә шулай дип әйтәсем килә. Әгәр дә хыял бар икән йортта яшәү, башларга гына кирәк. Билгеле, чынлап да Ходай ярдәм итә. Ялт иткән зур түгел, шундый ием, теге үземчә түзеп чыктым мин аны. Анда минем неем бар, теге мастерскоем, рәсем ясый торган остаханам, әйе. Шундый зур, якты булып тора торган бер бүлмә. Алай теге Күңелең белән жал итә торган шундый рәхәт, бер урын. Шундый рәхәт, мин хәзер табигать кушагында яшим. Урман буе, елга, Казан елгасы ага янда гына, менә шундый матур җир. Искиткеч, минем бу матур хыялым тормышка ашты. Димәк, син тормышта үзеңне бәхетле дип саныйсың? Бик бәхетле, язмышма, рәхмәтле, әлхәмдүлилlah, әйе. Аны менә бәхет нәрсә икәнен без инде үткән елны бигрәк тә нык белдек. Чынлап та ул хәзер сәламәтлек теләп кенә калайык, хәзер күпләр әйтә инде, уйлап бетермичә. Хәзер аның ни икәнен бигрәк тә нык аңладык. Чөнки узган елны мин тагын 2 кадерле кешеме югалттым. Кемнәр алар? Ул минем иң якын дус кызым Зөлфия. Без аның белән гомер буе бергә идек. Шул коронавирустан юк. Ой, ул авырый иде инде. Юк, ул коронавирус булмады. Ул авырый иде, озак еллар авырды, әмма җибәрәсе килми иде, әле бик яшь, 52 яшендә. Зөлфия белән бергә балалар үстердек, бергә гаилә төзедек, бергә бөтен әйберебез бергә иде. Ул Азнакайда яши иде. Менә мин бер көндә шул дус кызым Зөлфияны һәм әтине югалттым. Бер көндә алар китеп бардылар. Мин бик авыр мезгил булды ул. 27 ноябрь минем, ул ноябрь ае бик авыр минем өчен. 21 ноябрьдә әнием үлде. Менә 27 ноябрьдә әти белән дус кызым. Мин Пермь өлкәсендә идем, бик ерак идем. Көчкә кайтып җиттем. Ул вакытта Азнакайга кайтканда мин шул дус кызымның гына үлгәнен белеп кайттым. Аны
мәчеттән җуып алып чыгуга миңа әтиең үлде дип торалар. Йөрәк белән киткән әти. Менә шундый авыр мизгел булды, ул искиткеч, ул 20-нче ел. Азагы хәерле булсын. Булай да күп аралашкан коллегаларына, бик авыр ел булды. Таныш кешеләрне алып киткән ел. Искиткеч авыр. Алла сакласын инде хәзер менә калган гомердә сөенеп яшәргә язсын. Мин менә бу тапшыруыгыз язмыш дип аталган сез әйтү белән ничектер әзрәк үркеп тә, куркып та калдым, чөнки сезгә бит инде чынлап та шундый теге бөек шәхесләр, шундый зур язмышлы, сөйләрлек, шундый бай язмышлы кешеләр килә. Миңа калса, минеке ничектер андый түгел сыман тоелган идем, әйтәм. Ничек инде мин бәйбит минем ул хәтле зур язмышым да юк. Мин язмышыма канәгать, ниндидер теге бай сөйләр әйберем юк сыман тоелды. Мөхәммәд Бәгъдиев әйтмәшли, беркемнең дә бурасыз буш түгел, ул шулай дип яза бит әсәрендә. Беренчедән, икенчедән, язмыш бит ул бәхетсез дигән сүзнең синонимы түгел. Язмыш ул бәхетле дә булырга мөмкин, бәхетсез дә булырга мөмкин. Ул тамашачылар һәр тапшырудан үзләренә нинди дә булса сабак алалар. Бәхетле булыр өчен дә өйрәнәләр. Әгәр дә инде бәхетсез язмышларны күрсәләр, чагыштырып үзләренең бәхетләренең кадерен белергә өйрәнәләр. Шәхсән миңа шулай дип язалар инде. Шулай булгачтан, бер дә борчылма, тамашачылар бик канәгатьтер дип уйлыйм безнең әңгәмәдән. Менә теге язмыш дигәч инде без бит әйтәбез, теге нинди дә бер авыр халәттә нишисең инде язмыш. Шулай дип куябыз бит. Теге бәхетле мизгелдә менә язмыш шулай дип әйтмибез бит. Теге бәхетле дә алай димибез. Шуның өчен менә шундый уйларым бар. Уйларың, борчуларың юкка булсын, Ләйсәнә. Инде тамашачыларга нәрсә әйтерең? Халкыңа нәрсә әйтер идең? Халкыма шуны гына әйтәсем килә. Менә язмыш белән, әмма кеше үзе кеше булып калырга тиеш. Ул үзенең язмышын үзе ясарга тиеш. Бүген эшләнелмәгән, иртәгә эшләрмен дип калдырган эшен бүген башласын иде ул. Һәм менә күңелендә үзе булып яшәсен, үз милләтенә тугры булып яшәсен. Чөнки милләт ул теге бөек сүз генә түгел. Менә бүген тәмнәп, рәхәтләнеп татарча сөйләшеп утырабыз икән, димәк без моны үзебез эшли алганбыз. Рәхәт бит. Тел сындырмыйбыз. Менә кешегә дә, халкыма да шуны әйтәсем килә. Менә үзеңнең халәтең белән рәхәт итеп, язмышыңа үзең хуҗа булып, телеңә, динеңә, милләтеңә саклап яшәргә. Ул теге зур сүзләр генә түгел, чынлыкта йөрәктән сүз. Һәм менә яраткан һөнәрең белән, яраткан кешең белән бәхетле булып яшәр өчен син аны үзең матур иттереп төзергә тиеш. Һәм шул вакытта гына син язмышыңа рәхмәтле була аласың. Шул. Бик матур һәм бик тә тирән мәгънәле сүзләр, күңеленә салып һәм бөтен мәгънәсен аңлаган кешегә инде монда аңларга була. Рәхмәт әңгәмәң өчен, рәхмәт вакыт табып килгәнең өчен, чөнки Ләйсәнәнең аның тыгыз графигы бүгенге тапшыруга килгәндә дә ике җыелыш арасында йөгереп кенә килеп китәм дип килде. Рәхмәт сиңа. Менә шушы кайнап торган тормышың шулай дәвам итсен, гөрләп торсын. Әле синең аяк басмаган татарлар яшәгән җирләр бик күптер, аларның да матур тормышлары белән халкыбызны таныштыруыңны дәвам ит. Уңышлар сиңа, рәхмәт. Инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Очрашулар көтеп калабыз. Нәкъ бер атнадан күрешербез. Исәнлектә очрашулар насыйп итсен. Сау булыгыз.